Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Илмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Шәһәребез гыйбадәтханәләрендә төзелеш эшләре бара. Милли бәйрәмебез Сабантуй җитте. Сүрән салу йоласы. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Азнакайда авыр һәм җаваплы эш башкаручылар, халыкны социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Улы йөрәкле, ихтирамлы һәм игътибарлы, кеше хәленә керә белүче, сабыр холыклы шәфкать ияләре тормышның авыр халәтендә калучыларга, өлкән яшьтәгеләргә, физик мөмкинлекләре чикле гражданнарга, күп балалы гаиләләргә, гомумән социаль яклауга һәм дәүләт ярдәменә мохтаҗларга ярдәм итәләр. Социаль программаларга килгәндә, чыннан да соңгы вакытта бик күп яңа юнәлешләр, яңа проектлар эшли башлады. Шулай ук 2021 елның гыйнварыннан яңа социаль түләүләр кертелде. Тантананы ачып, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин социаль хезмәткәр һөнәренең ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуына басым ясады. Авыр чорларда, пандемия вакытларында хөкүмәттән килгән Татнефть гамәви җәмгыяте тарафыннан килгән ярдәмне халыкка җиткергән өчен, кылган гамәлләре өчен барлык Азнакай халкы исеменнән, җитәкчеләр исеменнән зур рәхмәт сүзләре җиткерде. Шушы үзебезнең эшләребезгә ярдәм итик. Бергә бу безнең бурычыбыз. Шушы эшләр эшлибез икән. Шушы эшне дөрес итеп, матур итеп, җаваплы итеп эшләргә ясыйбыз. Алга таба күп еллар дәвамында фидакар тырышлык куйган хезмәткәрләргә мактау кәгазьләре һәм бүләкләр тапшырылды. Чарада шулай ук күп еллар шушы тармак белән җитәкчелек иткән Газинур Газизов та катнашты. Горурланып яшим, чөнки һәрберсе үз урынында шын профессияләре булдылар, үз эшләрен яратып, кешеләргә бөтен уңайлар тудырып, бик тырышып эшләделәр. Бәйрәм матур җырлар белән бизәлеп барды. Шушы көннәрдә генә районыбыз башлыгы җитәкчеләр белән шәһәрдә төзелеп килә торган гыйбадәтханә һәм Зәңгәр мәчеттәге төзелеш эшләренең барышы белән танышып узды. Ширкәүдә тәмамланып килә торган төзелеш буенча киңәшмәдә район башлыгы, башкарма комитет җитәкчеләре, төзелеш һәм архитектура белгечләре катнаштылар. Гыйбадәтханәдә эшләр инде тәмамлану алдында, бары тик эчке һәм бизәү эшләре генә калып бара. Ширкәү төзелешенә Татнефть компаниясе район һәм халыктан кергән җыемнар ярдәм итте. Алга таба да төзелешне шушылай сыйфатлы дәвам итеп, гыйбадәтханәне сентябрь айларына кулланылышка тапшырырга кирәк, дип белдерде район башлыгы Марсель Шайдуллин. Алга таба киңәшмә Зәңгәр мәчеттә дәвам итте. Биредә дә төзелеш эше өчен шактый күләмдә эш башкарылган. Зәңгәр мәчетнең имамы Нәфис хәзрәт Хакимов бу уңайдан җитәкчеләргә тәкъдим фикерләрен җиткерде. Район башлыгы төзелешне кыска вакыт эчендә сыйфатлы итеп башкарып чыгарга күрсәтмә бирде. Районыбыз җирлегендә мәчетләр төзү елдан-ел арта бара. Алдагы сюжетыбыз яңа юл бистәсеннән. Азнакай районында 48 мәчет эшли. Бүген шәһәрнең яңа юл бистәсендә тагын бер иман йортына нигез ташы салынды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле азнакайлар, менә бүген инде безнең яңа юл бистәсендә, Азнакай шәһәренең яңа юл бистәсендә мәчеткә беренче таш салу тантанасында без катнашабыз. Бу инде мәчет салуның башлап йөрүчеләре менә Рашат хәзрәт, Рушания абыстай, һәм инде менә яңа юл бистәсе хәзрәтләре һәм халкы вакытта безнең мәчетебез сатка басырда, һәм инде яңа юл халкы, Азнакай халкы шушы мәчеткә килеп гыйбадәт кылыр дип ышанып калабыз. Әлеге тантанада район җитәкчеләре, дин әһелләре белән бергә бистә халкы да катнашты. Кадерле дин кардәшләрем, безнең 17 елда хайза әйтелгән шушы ниятебезне Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, аның ризалыгы белән шушы эшләрне башлап чыгарырга насыйплардан кылсын Раббым. Сүз дә юк, гыйбадәтханәләр төзелү бик тә уңай күренеш. Чөнки ислам дине тәрбиясе, әхлак тәрбиясе биредән башлана. Яңа юл бистәсендә төзеләчәк мәчет тә сыйфатлы итеп тиз арада ачылып, халыкка иман нуры таратыр. Иншалла. Дәвам итәбез.
Татарстанда 2 яз республика бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Анда 2 гаилә номинациясында районыбызның Ирекле авылында яшәүче Рафиковлар гаиләсе җиңү яулады. Алар утырткан агачларның мәйданы җирлегебездә 30 гектардан да артып китә. Тырыш гаилә әнә шулай игелекле хезмәтләре белән тирә-ягыбызны яшелләндерә, ямьләндерә. Рафиковлар гаиләсенә рәхмәтле булып, уңышлар телик. Азнакай районы җирлегендә Шишмә буйларын чистарту, төзекләндерү эшләре оешкан төстә бара. Әгерҗе авылында булып узган чара моның ачык дәлиле. Шишмә ачылу тантанасы хакында тулырак мәгълүмат алдагы сюжетыбызда. Шишмәләр, кай тарафларга гына ургылып акмыйлар алар. Улы йөрәкле, киң күңелле Әгъләм абыйда Әгерҗе авылы чишмәсенә үз куллары белән нигез салган. 1972 елда Әгъләм абый Хөснуллин Карак тавыннан үз җилкәсендә авыр торбалар ташып чишмә юлы сузган. Аның чишмәсе авылның йөзек кашы булып бүген дә шелтерәп агып ята. Шелтә-шелтә камашыгына ярастыннан агадыр. Әби көндә тамашага суны шуннан алады. Әгерҗе авылында шушы чишмәгә исем бирү тантанасы булып узды. Чарага Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы әгъзалары, авыл халкы, җитәкчеләр җыйналган иде. Избаб хәзрәт тантана ачылуга үзенең хәер фатихасын җиткерде. Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Эльвира Галиева Хөснуллиннар гаиләсенең район алдында үрнәк эш башкаруын ассызыклап үтте. Халыкка үрнәк булып яши, гырыф-гадәтләрне кайтарыйк, гөл матурлык таратык кешеләргә. Һәрбер авылда шушындый ак калфаклар, хатын-кызлар, ханымнар булса, без әле алга һәм алга гына барачакбыз. Рәхмәт сезгә, сәламәт булыгыз. Шулай үрнәк булып яшәгез. Шулай ук котлау сүзе белән авыл җирлеге башлыгы Назиф Хәсәнов чыгыш ясады. Хөснуллиннар гаиләсенең карап тәрбияләп торган Бәллүр чишмәсенә Әгъләм чишмәсе исемен бирделәр. Әгъләм абый сугыш һәм хезмәт ветераны. Ул Әгерҗе авылында урманчы булып эшләгән. Табигатьне яратучы, хезмәт сөючән, авылның хөрмәтле кешесе, 4 бала тәрбияләп үстергән. Хәзерге көндә аның эшен балалары дәвам итә. Әгъләм бабайның улы һәм килене Инсаф һәм Әлфинур Хөснуллиннар бүгенге бәйрәмне оештыручылар да, иганәчеләр дә. Алар бу тантаналы чараны әтиләренең якты истәлегенә багышлап, дуга булып барып ирешсен дип оештырдылар. Наркотикларга каршы көрәш дәвам итә. Бу уңайдан районда кайнар линия эшли. Кеше күп җыела торган урыннарда аноним сораулар өчен тартмалар урнаштырылган. Наркотикларсыз тормыш акциясына кушылып, наркотик матдәләр сату урыннары һәм притоннар турында белүчеләр 7-30-87 һәм 02 телефонына хәбәр итә алалар. Шалтыратулар аноним. Менә 2нче ел рәттән шәһәребездә мәдәни мөхит проекты тормышка ашырыла. Шушы көннәрдә әлеге чарага старт бирелде. Шәһәребезнең Җиңү һәм Ял паркында мәдәният идарәсе хезмәткәрләре балалар һәм өлкәннәр өчен кызыклы бәйрәм чарасы тәкъдим иттеләр. Биредә күңелле концерт, уеннар, күңел ачу чаралары оештырылды. Татнефть проекты буенча тормышка ашырыла торган мондый ял итү чаралары шәһәребезнең ишек алларында, мәйданчыкларында, паркларда, җәй дәвамында һәр атнаның җомга көнендә оештырылачак. Бу мәдәни проект шәһәрдәшләребезгә, килгән кунакларга ялларын күңелле һәм матур уздыру өчен иң уңайлы һәм мөһим чараларның берсе. Спорт хәбәрләре. Шушы көннәрдә генә җиңел атлетика буенча Татарстан беренчелеге узды. Анда ядрә ату буенча ярышта Азнакай егете Риман Сабуров алтын медальгә лаек булды. 100 һәм 200 метрга йөгерүдә Алина Мөхтаруллина бронза медаль яулады. Әнә шулай Азнакай көчле спортчылар тәрбияләвен дәвам итә. Алга таба дәвам итәбез. Сабантуй татар халкының иң олы бәйрәмнәренең берсе. Ул хезмәт һәм дуслык бәйрәме. Шундый кече Сабантуй бәйрәме 9нчы мәктәптә узды. Укучылар сүрән сугы күренешен күрсәттеләр, татар милли уеннары оештырылды. Шулай ук бәйрәмдә 9нчы, 10нчы территориаль иҗтимагый үзәк җитәкчеләре дә катнашты һәм балаларга татлы бүләкләр тапшырылды. Татар халкында Сабантуй алдыннан була торган борынгыдан калган бик матур йола бар. Ул сүрән сугу, ягъни бүләк җыю йоласы.
Бу көннәрдә мондый күңелле матур чара шәһәребезнең урамнарында, бистәләрдә, ишек алларында гөрләде. Тальян гармуннар, атлар белән җырлап биеп, Сабантуй өчен махсус әзерләгән бүләкләр җыюны Мәдәният идарәсе хезмәткәрләре оештырды. Райондашларыбыз, шәһәрдәшләребезнең күңел җылысын биреп әзерләгән бүләкләр, чигүле сөлгеләр, укалы яулыклар, нәкышлы тастымаллар тиздән Сабантуй батырларына бүләк булып барып ирешер. Әнә шулай кылгаларда җилфердәгән бүләк сөлгеләр халкыбызның тынычлык, дуслык һәм хезмәт бәйрәме булган Сабантуйга яңа ям өстәр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Яңалыклар чыгарылышы бүгенгә шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.